Менә ул күптән көтелгән шатлыклы мизгелләр. Кулда ачкыч, күңел бәхеткә ышанып бетми. Бәйрәм чарасына махсус чакырылган бу яшьләр бүгеннән башлап тораклы. Это наши дети, вот ключи от квартир им, для нашего района, для нашего города, это тоже большое событие. Дүрт бәхетленең берсе Маргарита шунда ук бу вакыйганы башкалар белән уртаклашырга ашыкты. Һәм безнең төшерү төркемен Корея урамындагы 3 катлы йортта урнашкан фатирын карарга чакырды. Тәүге тапкыр үз ачкычы белән фатирны ачып кергәндә шатлыгын яшерә алмады ул. Все за меня радуются, что... Бөтенесе минем белән бергә шатлана. Ниһаять үз куышым булды. Татарстан президентына, район башлыгына зур рәхмәтемне җиткерәм. Гаиләм белән бергә үз почмагыбызга күчүебезгә бик шатланабыз. В скором времени заедем в свой собственный маленький уголочек. 42 квадрат метр мәйданлы фатир хуҗабикәсе булган Маргарита моңа кадәр тәрбиягә алган гаиләдә яшәгән. Узган ел кияүгә чыгып Мамык авылындагы кайнанасы йортына күчкән. Тиздән яшь гаилә шәһәр пропискасын алырга җыена. Яшь ярымлы Киева өчен балалар бакчасы да янәшә, уен мәйданчыклары да бар. Я 9 лет жила в Мин приемном 9 ел тәрбиягә алган гаиләдә яшәдем. Үз фатирым булыр дип уйламаганда идем. Монда бик әйбәт, уңайлыклары җитәрлек, иркен, тормыш өчен барысы да каралган. Ятим калган балаларга фатирлар бирүче республика программасы булуы бик яхшы. все, что нужно для жизни, есть. Бердәмлек көнендә үз фатирына кайтып киткән бу яшьләр ятим балаларны торак белән тәэмин итү республика программасы кысаларында быел Нурлатта яшәү шартларын яхшырткан бердән-бер кешеләр түгел. Андрей Востров та бу көннәрдә ачкыч алган. Хәзер әнә Красноармейская урамындагы йортка җиһазлар ташып, фатирын үзе теләгәнчә үзгәртеп ята. У меня есть жена и ребенок. Минем хатыным 6 айлык балам бар. Хәзер менә яңа фатирга күчәргә әзерләнәбез. Ярдәм иткәннәре өчен республика һәм район җитәкчелегенә зур рәхмәт. Республики и района. В этом году у нас счастливцами стали 10. Быел Нурлатның 10 егете һәм кызы фатир алды. Тагы икесе ел азагына кадәр тораклы булырга тора. 5 якташыбыз Казанда фатир алуга иреште. Хәзер әйбәт кенә яшәргә кала. Йортлар яхшы төзелгән. Бөтен уңайлыклары бар. Төзүчеләр хезмәтен саклап бәхетле гомер кичерсеннәр. Устроены со всеми удобствами. Опека бүлеге җитәкчесе белдерүенчә, башкаларга да кайчан да булса чират җитәчәк. Бүгенге көндә торак алуга Нурлатның 150ләп ятиме чиратта тора. Әлеге яшьләрнең гаилә архивында быелның 4 ноябрь истәлекле даталарның берсе булып сакланачак. Алар фатирлы булды. Хәзер бердәм булып өй туйлары үткәрәсе кала.